Илһам каян аласыз диләр. Ул әйтә, минем счетка акча күчерәләр. Илһам сразу баракка килә. Менә татарча, ул авылча, ул ниндидер колхоз, ул ниндидер түбән уровень, анда интеллектуальлек бөтенләй дә юк. Ага, әйдәк клиник депрессия турында алайса. Мин терапиясыз кеше булсам, мин чынлап та авышкан булыр идем, мин чынлап та нормаль хәлдә кала алмаган булыр идем. Выгорание юк димәк, әйме? Бер-бер. Тасма шәһәргә чыга. Сәлам, мин Алсу һәм бу Тасма проекты сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз дигәндәй. Бу җәйне Тасма фатирдан чыга, ниһаять шәһәр киңлекләренә һәм инде шушы җылы җәй сезонында без сезнең белән Казанның төрле матур урыннарында төрле кызыклы шәхесләр белән очрашачакбыз. Һәм шуны әйтергә кирәк, подкаст безнең ачык форматта уза. Ачык форматта, кабатлыйм, нәрсә дигәнне аңлата ул. Ягъни Тасманың социаль шелтәләренә язылып, бөтен анонсларны күзәтеп барып, әлеге съемкаларга сез дә безнең тамашачылар буларак кушыла аласыз. Шуңа күрә язылыгыз. Инде подкастның үзен гадәттәгечә сез барлык платформаларда, барлык стримингларда тыңлый, карый һәм инде комментарийларны, кайт авазларны калдырып бара аласыз. Бу миңа зур этәргеч булачак. Кыскача кунагым турында. Башта аның тәм-тумнарын татып карыйсың, инде аның үзе белән якыннанрак танышкачтын, аның ачык йөзле, аның ачык күңелле булуына сокланып, аның үзенә дә гашык буласың. Кунагым Камилә Абдуллина. Сәлам, Камилә. Сәлам Алсу. Ни хәл? Аллага шөкер, бер дә яхшы. Хәзер син үзеңне кем итеп, ничек итеп тоясың, шулай сөйләп сал әле безгә. Барыгызга да сәлам. Минем исемем Камилә. Мин кахваханәләреннән, Бигин Бейкереннән, күптән түгел Ирбисның шеф-пекаре, шеф-пешекчесе булам. Пекар сүзенең тәрҗемәсен, туры тәрҗемәсен без таба алмадык, шуңа күрә пешекче дип билгеләргә булдык, әйме? Мин круассаннар һәм ипи әзерлим. Минем берничә командам бар. Алар минем җитәкчелегемдә бу әйберләрне әзерләп, пешереп, сезнең өчен бу дөньяга барлыкка китерәләр. Һәм моннан тыш мин социаль эшлекләр алып барам. Шуң белән шул. Бик тыйнак кына әйтеп куйды. Дөресен генә әйткәндә, ул бик күп профильле кеше Камилә. Менә бу шарага бит инде пресс-релизлар таратканда, мин инде без синең белән сөйләштек. Мин кахваханәсенең шеф-пекаре дип бирергә, әйме? Күбесе сине Бигин Бейкери буенча беләләр бит инде. Һәм күбесе язалар, Алсу анда бит хата, ул бит Бигинныкы диләр. Шуңа күрә бу эксклюзив. Камилә безнең күптән түгел күчте, димәк, мин кахваханәләре шелтәренә була бит инде, әйме? Алар бит берничә шәһәр буенча. Мин беркемдә ташлап китмәдем. Бөтенесе минеке. Сорау, ничек өлгерәсең син барсына да? Өлгермим. Беренчектә өлгермим. Минем лексикада шундый благой пофигизм дигән понятие бар. Һәм мин аны дөрес приоритетлар куеп, кайсы җирдә мин бүген нәрсәндер төшереп калдыра, аңа игътибар бирми, аны кемгәдер күчереп делегировать итә алам дигән әйберләр турында уйлыйм да. Һәм менә шулай эшемне алып барам. Ягъни син иҗадилык белән бергә шушы рациональлекне дә кушып барасың инде. Мендер менеджерлык якларын да күрсәтәсең. Мине күптән белгән кешеләр гомумән әйтәләр, Камилә, син иң беренче чиратта менеджер диләр. Һәм мин аның белән килешәм. Мин чынлап та үземне ниндидер искиткеч, данлыклы, ниндидер талантлы пешекче итеп санамыйм. Миңа калса, мин бик гади кеше. Ләкин мин кайчан нәрсә кирәк икәнен, нәрсә ничек тәмле була икәнен һәм аны ничек оештырып чыгарга икәнен бик яхшы аңлыйм. Һәм шуңа күрә ул миндә җайлы бара. Аңлашылды. Ну, әйтәм бит, син бик уникаль кеше, төрле яклы кеше. Ләкин бу заманада без барыбыз да шундый инде дип әйтәсе килә, шундый булмасаң сине ашыйлар дип әйтәм инде. Ашыйлар бик дөрес сүз түгелдер. Мин теге галәмнең андый безгә карата ниндидер каты, усал булуына ышанмыйм. Оныталар, күрмиләр диергә дөрес буладыр инде. Ягъни үзең турында сөйләмәсәң, сине син беркемгә дә кирәкмисең. Әйе. Һәм син пешекчелеккә
относительно күптән түгел кереп киттең һәм үзең әйткәнчә күбесенә ул ниндидер шок булды дип тә әйттең әле син шундый формулировкада. Әйдә сөйлә әле шул турыда. Ничек килеп эләктең син һәм гомумән нинди юл уздың үзеңне менә шушы һөнәрдә табыр алдыннан? Миңа бик еш шундый сорау бирәләр: Камилә, син үзенең пешекче булачагыңны ничек аңладың? Әйе. Менә ул синеке икәнне син ничек аңладың? Миңа калса, бер генә юл бардыр. Бик күп төрле һөнәрләр сынап карыйсың үзеңне төрле һөнәрләрдә һәм көннәрдән бер көнне менә бу мине туйдырмый, бу миңа кызык, моны эшләгәндә миңа рәхәт, ул миңа ниндидер ләззәт китерә дигән моментка килеп җитәсең дә һәм менә шуны үстерә башлыйсың. Миндә дә шулай булды. Мин пешекчелеккә килеп кергәнчегә кадәр бик күп эштә эшләдем. 18дән артык төрле һөнәр белән шөгыльләнеп Әйдә карадым. бер-икесен әйтеп кит әле. Мин беләм, СММ продюсер Әйе, име? мин Ага. СММщик, маркетолог, мин Федеральная служба государственной статистики да статистик булып эшләдем. Ага. Мин менеджер булып эшләдем, кинотеатрда барман. Барманнан кала әле анда шундый киномеханик дигән должность бар, андый должностьта да эшләдем. Менә теге бер бүлмәдән сезгә бөтен киноларны күрсәтәләр, тишекләрдә менә андый кечкенә. Менә Менә икән шунда бит анда хакатушкалар түгел, анда Әйе. яздырылган әйберләр. ул. Әйе. Менә шуларны вакытында ключларын кертеп яздыру, аларны дөрес расписаниедә сеткага кую, Мгм. шул ук вакытта минем эшкә дә керә иде. Моннан тыш мин тагын кондитер булып эшләгән идем 2 ел ярым. Мгм. Ләкин бу инде миндә ниндидер, менә дөресен генә әйткәндә, мин башта интеллектуаль хезмәт белән бик күп шөгыльләндем. Һәм көннәрдән бер көнне миндә клиник депрессия булды. Ул бик авыр һәм читен Әйбер. вакыты иде инде минем тормышның. Һәм аннан чыкканнан соң мин әле үземнең ниндидер менә баш белән эшли торган эш белән эшләргә әзер түгел икәнемне аңладым да һәм мин Казанга килеп няня булып эшли башлаган вакытта бер кызда эшләгән идем һәм ул мине французский пирожные макарон әзерләргә өйрәткән иде. Шулай ук менә теге мин анда эшләгән вакытта мин няня булып эшлим, шуннан төнлә барып идән юаем берничә урында һәм әле ул миңа ниндидер өстәмә акча түләп, башта әз генә ярдәм итәргә өйрәтте, аннан соң тулысынча эшләргә өйрәтте инде бу пирожныйларны. Һәм миндә шундый скилл булуын белү белән мин үземнең дустыма әйтәм, кара әле, миңа эш кирәк. Бу әйтә: мин кахваханәдә эшлим, әйдә безгә кил ди. Әйтәм, әйдә киләм. Килдем, 2 ел ярым эшләдем. Шуннан соң дөресен генә әйткәндә, менә ул проект кысаларында мин инде түшәмгә килеп тирәлгән идем. Аннан киттем. Тагын ел ярым мин маркетолог, СММщик булып эшләдем. Project manager булып. Мгм. Әйе. Һәм инде аннан соң мин яңадан шушы кахваханәгә уже маркетолог булып әйләнеп кайттым. Һәм күпмедер вакыт узгачтын, аларда үзгәрешләр булды Мгм. һәм бөтен пекарлар командасы китеп барды бер көн белән. Мгм. Бик еш була торган хәл, шеф Әйе. артыннан барсы да китеп бара. Әйе, шулай булды. Һәм шеф-кондитер Ага. миңа шалтырата да: менә Камилә, мин ди ничәгә дә белмим инде хәзер ди. Мәйтәм, ну өйрәтә аласыңмы син мине? Алам ди. Мәйтәм, әйдә 2 атнага үзем киләм, 2 атнада бер кешене табасыз ишенде дим. Ага. Килдем, бер атнадан соң бу шеф-кондитер кыз уже все булды, үзен эшлә, миңа кызык түгел бу күрәсеннәр дип китеп барды. Миңа да бик кызык түгел. Ну теге эш тигән үзгәртер өчен мин яратам Ярый инде инде, шулай, әйе. ниндидер Мгм. движухларга кергә. Ага. Һәм бер атнадан килде Мәскәүдән шеф-пекар. Һәм ул инде бөтенләй икенче яктан күрсәтте безгә бу эшне. Мәсәлән, без круассаннарның камырын өстәлгә куеп, уклау белән менә булай каты итеп җәяек. Ул бик каты авыр, вообще кытышкыч иде инде. Оказывается, дөрес круассаннар ясаган вакытта син аны булай бармак белән генә тартып эшли аласың икән. Мин в шоке була. Әйтәм, вау, шулай була что ли. Һәм шуннан соң мин әкренләп бу эшкә кызыксына башладым да, менә минем шеф миңа: юк, син китмисең кире. Юк, син бүтән СММщик булмыйсың. Юк, все, син монда каласың. Көн сайын әйтә иде. Һәм көннәрдән бер көнне ул мине утыртып куйды да әйтә: әйдә, нинди условиялар кирәк сиңа, күпме акча түләргә кирәк сиңа, ничәгә кирәк, чтобы син монда калдың. Мгм. Мәйтәм, миңа акча кирәк түгел, мәйтәм, анысы миңа кызык. Штансыз. Реально штансыз. Әйе. Мәйтәм, ну менә, мәйтәм, миңа шуңкадәр акча алам, шуңкадәр үк түләсәгез миңа җитә инде, мәйтәм, пожалуйста, әйдә, мин калыйм, но миңа, мәйтәм, көннәрдән бер көнне су-шеф булырга кызык. Теге Әйе. шефнең уң кулы була инде. Бу Ага. әйтә: все, 2нче айдан син су-шеф буласың, зарплатамның кадәр генә аз, мин сиңа күбрәк бирәм ди, әйдә, все, кил ди. Мәйтәм, ну ярар, әйдә калам. Ягъни кыйммәтле кадр булгансың инде син барыбер.
Әйе, ул ничектер күргән инде. Һәм менә ахырдан мин уже ул каһвәханәдән киткәннән соң без аның белән сөйләшкән булды. Ул әйтә, мин сине беренче көнне күргәннән үк синдә үземне күрдем ди, ул әйтә. Һәм менә шулай мин эшли башладым. Анда ярты ел эшләдем. Ярты ел эшләгәннән соң киттем. Бик үк матур килеп чыкмады инде ул китү. Мин үз ягымнан бөтен тиешле эшләремне эшләдем, ләкин компания моның белән канәгать калмады. Һәм менә алар ягыннан ниндидер ямьсез күренешләр булганчыга кадәр мин инде Begin Bakery'га килеп, собеседование үтеп өлгергән идем. Һәм алар миңа әйттеләр, юк, син беренче класс шеф була алмыйсың, син артык теккә, без сиңа сразу шеф-пекарь должности бирәбез, хотя без андый должность уйламаган идек дип әйттеләр. Һәм алар миңа шундый мөмкинлек бирделәр. Мин алар белән 1 ел пекарня ачылганны көттем. Мин аларда нәрсәләрдер эшләдем. Безнең төрле проектларда инде мин пешергән ипиләр барлыкка килде. Һәм менә шул вакытта мин әкренләп Россия буенча һәм башка илләрдә шулай ук проектларга барып, аларга круассаннар әзерләргә өйрәтә башладым. Моның өчен акча ала башладым. Һәм шуңа да күрә мин үземнең социаль челтәрләремдә реклама сатмыйм. Миндә реклама сатып алып булмый. Минем социаль челтәрләр һәм мин шуңа күрә әйтәм, мин блогер түгел, мин блог алып баручы шеф дип әйтәм мин. Чөнки минем социаль челтәрләрем алар үзләренә кызык булган кешегә ниндидер Файдалы ярдәм итә, Ага. ул файда бирә аларга. Әгәр дә инде кемнедер мине үзенә эшкә аласылар килә икән, ул аларга минем белән танышырга ярдәм итә. Һәм менә шулай мин 1 ел эчендә 15 артык проектта булдым. Россия кысаларында һәм башка илләрдә, мәсәлән, Дубайда проект булды минем, Үзбәкстанда минем проект булды. Һәм инде хәзер мин поверила в себя. Үз-үземә ышандым. Әни шулай дип әйтә, кечкенә вакыттан менә әнинең гел әйткән бер җөмләсе бар. Кызым, үз кешеңә ышан. Үз кешеңә ышан. Мин әле шундый татуировка хочу, кстати. Һәм мин чынлап та байбыга сеңгән инде ул миңа, дөресен генә әйткәндә. Һәм көннәрдән бер көнне әйтәм, әйдә, булай дип карыйм әле. Һәм мин әйтә башладым. Менә минем сездә 5 көн утырасы килми. Минем генә селкенәсем килә, минем тагын нәрсәләрдер эшлисем килә. Ягъни үзеңнең правилар, кагыйдәләрне кертә башладың. Мин электән шундый кеше. Мин әле недавно исемә төште. Мин менә мәктәптә укыганда ук шундый кеше идем. Һәм монда кирип китмибез. Ансынаерым, ой, бигдә булмаса ансынаерым сөйләрмен. Һәм менә мин ниндидер яңа проектлар карый башладым. Без Тәбриз белән яз көне эшләгән идек Мәскәү базарында колледжлар. Шунда танышып киттек тә инде һәм каһвәханәләргә бергә ниндидер десертлар, ниндидер ипиләр, булочкалар ясарга уйладык. Һәм менә шулай якын гына ул проект барлыкка килде. Һәм инде күптән түгел миңа ирбис чыкты. Һәм алар шулай дип әйттеләр, без Бегинга барып синең круассаннарны ашап карадык. Без миңа барып синең сэндвичларны ашап карадык. Һәм син безгә туры киләсең буга, әйдә безгә кил, безне белән эшләп кара диделәр. Менә бит күп эш бирүчеләр, алар үзенең сотрудникларының, хезмәткәрләренең башка җирләрдә эшләп йөрүләрен яратмыйлар. Син гомумән алдан шундый кагыйдә куясың, мин менә шундый, кабул итсәгез итәсез, итмәсәгез итмисез, әйме? Шулайракмы? Хәзер инде мин алдан шулай дип әйтә башладым. Әгәр дә ошый икән, сезгә шулай ярый икән, мин сезнең белән эшлим. Мин Begin Bakery'дә дә шулай ук әйттем. Әйтәм, мин 5 көн монда утырмаячакмын, минем эш сәгате булмаячак. Әйтәм, сезнең бөтен ниндидер килеп чыккан форс-мажорларны мин вакытында аларны шишеп, барысын да рәткә салып барачакмын. Ләкин мин көн саен монда утырмыйм. Сезгә яхшы, ярый икән шулай, киттек. Юк икән, сау булыгыз. Һәм әле дә шулай, Аллага шөкер, минем ниндидер социаль капитал, ниндидер бренд дип әйтик инде, миңа мондый былай кыланып йөрергә мөмкинлек бирә. Минем башта нишләптер, белмим ничек атарга инде аны, синдром самозванцымы яки башка әйбер микән инде ул, нидер закомплексованностьмы. Ниндидер вот түшәм бар, аңа барып җитәргә кирәк һәм аннан соң гына син үзеңнең кагыйдәләреңне әйтә аласың дигән әйбер бар. Син как будто бы ул системаны сындыргансың. Һәм инде ничә яшь сиңа, гафу ит сорыйм? 28. Вот. Как будто вот по моим установкам иртә башлагансың дип әйтәсем килә, ләкин бу минемчә генә. Как бы алай ук булырга тиеш дип әйтмим инде. Син бик кыю, бик мактыйсың килә һәм мин әйткәнемчә бик сокланам сиңа. Вот. Һәм синдә шундан да шундый энергетик килә, син бик
көчле энергия син аны үзең дә әйтәсең инде, әйме? Һәм ышанычлы, менә апа кебек, вот прям вот решала кебек. Минем бит дүртенем бар, башкача булмый. Һәм ике апаң да бар әле синең, Ике апам да әйме? бар. Вот. Ага, яхшы. Монда Специфика комментарий буенча бирергә кирәкме? ничек телисең? Без шикләнмибез бер Менә ул ничек тә. ниндидер кагыйдәләрне сындыру турында. Әйе, Мин әйдә. кичкенә вакыттан ниндидер җәмгыять безгә биргән нормаларга сыешмый идем. Менә мин мәктәптә укыганда, мәсәлән, чынлап әйтәм, атнага, мәсәлән, 6 көннән мин максимум 3 көнен укыйм. Чөнки башка көннәрдә миндә конференция, олимпиада, мин эрудит клуб президенты, мин мәктәп президенты, мин әле тегендә, әле монда һәм укытучылар миндә дәрестә булган чакта, Абдуллина син дә Ничего себе. алар менә шулай реагировать итәләр иде. Ага. Һәм мин әле менә мәктәп президенты булганда да шулай ук, мәсәлән, менә карагыз, бездә күңелсез яз көне матур бит, әйдәгез тәнәфесләрдә урамга чыгып ниндидер активностьлар ясыйбыз. Әйдәгез көн саен анда колонкалар алып чыгып ниндидер музыка куябыз. Әйдәгез менә Америка мәктәпләрендәге шикелле ниндидер ланчны шунда үткәрәбез. Һәм миңа шундый текә алга карый мәктәп беләкте, Әтнә мәктәбендә укыдым инде мин. Авыл мәктәбендә. Авыл мәктәбеннән күчеп китеп, Шәһәр. юк, Әтнә районының район Ага, мәктәбендә ага. укыдым мин. Көн саен попутка тотып Ага. укырга Мин идем, сине бик 6-нчы аңлыйм. класстан. Мин үзем дә шулай йөрдем. Һәм Әйе. алар миңа юк дип әйтмиләр иде, әйдә эшлибез дияләр иде. Һәм мәсәлән, без ниндидер дискотекалар оештырайык, аларны тематически итеп, анда ниндидер теге танышулар үткәреп, анда тагын ниндидер, анда мәсәлән, минем инглиз теле укытучысы, шундый тоже движовый укытучы иде. Ул Америкадан менә англичәдә сөйләшә торган кешеләр алып кайта иде. Без алар белән ниндидер очрашулар, ниндидер конференциялар оештырайык. Һәм шуңа күрә менә мин мәктәптә ук шулай сындыра башлаганмын инде бу әйберне. Һәм инде хәзер эш Хәзер дә дәвам кысаларында итә. нәкъ шулай ук бара. Мин ниндидер моментларда башка кешеләр авыр яки авыр булдырган яки булдыра алмаган эшләрне эшли алу сәбәпле, минем белән эшләгән кешеләр ничектер күнегәләр һәм аларга ошамаган әйберләргә яки күз йомалар, яки минем белән эшләргә өйрәнәләр. Һәм Ага. миңа бу бик ошый. Мин аларга да бик рәхмәтле, чөнки син 1000 тапкыр ниндидер текә шеф була аласың, ләкин сиңа аны каядыр күрсәтергә, үзенең талантын күрсәтергә синең урының булмый икән, ул беркайчан да беркайда барып җитмәячәк. Миңа калса бик мөһим нәкъ менә бала вакытында шушы шикләрне куймау һәм ирек бирү ниндидер балага, Әйе. чөнки аннары соң ул аукыется үскәч бит инде, әйме? Бик мөһим әйбер. Сиңа бик повезло дип әйтим инде шундый кешеләр белән, сиңа ышанган кешеләр белән. Синең спецификаң бит инде ул күбрәк француз кухнясы дип беләм, әйме? Әйе. Менә әгәр дә ничектер синең белән алдан күрешкән вакытта син сөйләгән идең татар кухнясы һәм француз кухнясы арасында бик охшаш әйберләр күп дип дөрес хәтерлим икән инде мин. Әйе. Әйдә сөйләп кит әле, гомумән менә сиңа бэкграундың татар булуың һәм менә шушы әйберләр сиңа ничек ярдәм итә хәзерге эшеңдә дип әйтим мен. Татар булуга без әзрәк соңрак әйләнеп кайтырбыз дип Ярар, уйлыйм. әйдә авыл темасында әйләнеп Авыл кайтырбыз аңа. темасыннан башлыйк. Ага. Беренчедән минем әни пешекче иде. Ага. Һәм без котышкыч дәрәҗәдә ятсызларча үскән балалар. Чөнки безнең өйдә беркайчанда аш шулпасы да бездә һәр вакыт 2 ит пешә. Ул ким Ике ит. дигәндә, теге Ага. ким дигәндә, ул Базовый сыер минимум, ите әйе. һәм тавык ите. Әйе. Һәм әле күп вакытта ул ни дигәндә каз салып җибәрәләр, Ага. анда үрдәк истиләр, тагы нәрсәләрдер салалар. Һәм бездә һәр вакыт шундый искиткеч тәмле аш, искиткеч тәмле бүтән төрле ризыклар. Әни инде камыр ризыкларын искиткеч яхшы пешерә иде. Моннан тыш, авыл баласы булгачтан теге ниндидер яшелчәләр чын тәме нинди булырга тиеш, җиләк-җимешләрен тәме нинди булырга тиеш. Мин ул әйберләрне кичкенәдән кабып карап, ашап карап үскәчтен, бу минем өчен база, ул минем өчен норма. Һәм шуңа күрә ул миңа шундый фундамент булды. Һәм француз кухнясы һәм татар кухнясы турында әйткән вакытта, менә бик күп илләрнең аш-суларында анда специялар күп, ниндидер читтән килгән тәмнәр күп. Ә менә француз кухнясы һәм татар кухнясы, алар ниндидер төп бер тәмне алалар да һәм шуның янында уже ниндидер Уйнаталар башкаларын. аш-су уйлап чыгаралар. Ага. Һәм менә ул идея миңа бик каты якын һәм мин һәр вакыт үзем нәрсәдер пешергән вакытта шулай ук ул аш-суның
төп геройы булырга тиеш. Һәм инде аның калганнары шуны ачыбрак, матуррак итеп безгә тәмлерәк итеп күрсәтергә генә тиеш дигән логика белән һәрвакыт мин әзерлим. Һәм шуңа күрә тәмле килеп чыгадыр дип уйлыйм инде. Мин сине тыңлап торам да, һәм гомумән пешерү ул шулай ук иҗат дигән фикергә килә. Өлешәе, ләкин менә мин иҗадыйлыкны романтизацияләү белән килешмим. Һәм мин моны менә чын иҗатта да, һәм пешекчелек очрагында да шулайдыр дип саныйм. Чөнки әгәр дә син просто иҗади кеше генә булсаң, идеяны любой кеше уйлап чыгара ала. Аны уйлап чыгарырга, тормышка ашырырга, башкаларны эшләргә өйрәтергә, моны конвейерга салырга, бөтен кешедә бер үк төрле тәм килеп чыгарга тиеш. Менә бер дустым бар минем, ул әйтә: "Сез Мишлен нәрсә икәнен аңлыйсызмы?" ди. Мен әйтәм: "Ну-ка, ди мине ха." Ул әйтә: "Менә минем әбинең ашы ди, ул Мишлен ди." Мен әйтәм: "Нишләп?" Чөнки ул ди 30 ел буе бер үк тәм. Һәм менә чын профессионал кухня ул син узак вакыт буена стабиль сыйфат һәм тәм бирә алсаң, менә син профессионал буласың. Һәм бу әйберләргә иҗадылык белән генә җитешеп булмый. Аңа җитешер өчен сиңа бик күп дисциплина кирәк, аңлата белү кирәк, өйрәтә белү кирәк, каядыр саннар белән эшли белергә кирәк, каядыр кешеләр белән эшли белергә кирәк. Һәм әгәр дә син әз генә каядыр эшләп бетермәсәң, аны ул син уже килеп чыкмаячак. Синең димәк ниндидер уже эшеңдә куллана торган төп принциплар бардыр инде. Һәм әле без күптән түгел, менә мин яз көне бит Гаро Харо дигән бик популяр кондитер инде ул бөтен дөньяда. Анын сырлары: "Сез үзегезнең десертларыгызны ясарга илһам каян аласыз?" диләр. Ул әйтә: "Минем счетка акча күчерәләр." Илһам сразу Без барып барыбыз да шуннан килә. илһамланабыз бугай. Дөресен әйткәндә, мине акча бик аз мотивирует. Менә чынлап әйтәм. Нәрсә сине мотивировать итә алайсың? Идея. Һәр вакыт мотивирует идея. То есть мин Тәбриз кулагына булса була инде. Менә булар ди. Мен әйтәм: "Булар ниндидер сыйфатлы әйбер ясарга тели. Буларның ниндидер задумкалары бар һәм ул кызыклы. Булар, мәсәлән, фермерский продуктларга бик каты игътибар итәргә телиләр. Менә булар бездә булмаган нишаны алырга телиләр. Менә шундый әйберләр кызыксындыра мине. Инде ниндидер 100% проектлар андый була алмый. Әгәр дә син 100% андый проект көтеп утырасың икән, шуннан теге голодный художник дигәнгә кайтып калачаксың. Арасында әлбәттә ниндидер абсолютно коммерческий проектлар бар. Акчага эшли торган, чөнки әле минем команда бар, мин командага акча түлим. Кемнәр синең командаңда? Санап кит әле. Маркетолог, техспециалист, юрист, бераз бухгалтер белән эш алып барабыз. Ну, булар төп кешеләр, монтажер бар әле тагын безнең. Вот 5 кеше, ай саен 170 меңне саласын куясың. Һәм 30 үзеңә кирип бара инде. Юк. Ну, понятно. Всё равно голодный художник получается. Юк инде ничәп. Менә минем блог бар. Блогта эшләгәннең бөтенсен диярлек мин кешегә түлим. Башка проектлардан күпмесендер барыбер әле кешегә түлим. Но калганы, мәсәлән, шул ук укуга, тегесенә, монысына, мин бик яхшы яшим. Аллага шөкер, мин бөтен нәрсәгә җитә. Җитмәгән очракларда миндә теге иптәшләр әйтәгез, сез генә иртәрәк биреп булыр икән дигән әйберләр бар. Һәм мин бит инде зур хыялым бар. Мин Франциягә укырга барырга телим. Ул теге неприкосновенный запас, ансы тиелмәс, процентта ятаңа вообще тимибез. Һәм менә бу бөтен әйберләрне әкренләп җиренә җиткереп барыр өчен ниндидер коммерческий проектларда алырга туры килә. Аңлашылды. Супер. Вообще супер. Мощно. Син сөйләгән саен ачыласың. Команда бар икән. Ягыта миндә искиткеч яхшы команда. Менә бөтен проектларда, менә социаль челтәрләр белән бәйле командада, Бегиндагы команда, миндәге программа команда, Ирбиска бардым, андагы команда, бөтенесе шундый искиткеч яхшы кешеләр. Миңа кешеләр белән везет. Прям мин бик шат. Шулай алга таба да шулай барсын. Амин. Рәхмәт. Әйдә, авыл темасына күчәбез. Син бит инде авыл җанлы кеше. Яллар саен дип әйтсәк була микән, инде кайтырга тырышасың. Апаларың, энеләрең янына, әйме? Әйдә, нәрсә ничегрәк кирип китим икән?
Син әтәнекәй бит. Әйе, Кайсы авылдан әле? Олы Мәңгәк. Аха. Казанга ничәнче елда күчендең димәк? 10 ел элек. 10 ел элек. Аха. 16 елда примерно. Әйе, әйе. Укырга керешме Әйе, инде? әйе. Ну, стандартный ситуация, әйме? Әйдә, мин үзем белән параллель үткәреп алам инде, бераз каршы килмәсәң. Гадәттә бит инде авылдан яки кичкенә шәһәрдән зур шәһәргә күченгәндә кешенең ниндидер переходный этабы булып ала, ниндидер комплекслар белән көрәшү, шушы теге үзгәрү этабы булып ала дип әйтик бит инде. Әйме, син хәтерлисеңме үзеңнең шушындый вакытыңны? Яки син аяктан тибеп кирдеңме шәһәр тормышына, шәһәр даирәсенә, мөхитенә һәм ниндидер комплекслар булмадымы синең? Менә шу авылдан һәм үзеңнең чыгышың белән бәйле дип әйтик. Монда икегә бүлеп карарга кирәк бу теманы. Әйдә. Беренчедән, мин авылдан шәһәргә күчеп килгәчтен, мин бөтенләй татарча сөйләшмәй идем. Беркем белән дә, даже өйгә кайткачтан да русча гына сөйләшәем. Һәм мин Әтнә ин татар телле район, между прочим, Арчадан. Минем энемләрем, мәсәлән, бүгенге көндә дә татарча яхшырак сөйләшәләр русчага караганда. Ә Һәм нишле алар шулай килеп чыкты, гафу ит? бик күп вакыт буе татар сәнгате һәм татар мәдәнияте белән мин өстән генә танышыйм. Мин күрәем ниндидер котышкыч түбән уровеньдагы юмор, әллә котышкыч менә бик каты утрированный татарча җырлар, сәнгать һәм алар мине үзеннән үзе менә татарча, ул авылча, ул ниндидер колхоз, ул ниндидер түбән уровень, анда интеллектуальлек бөтенләй дә юк. Менә булган кайчандыр ниндидер шагыйрьләр, булган кайчандыр ниндидер күренекле кешеләр, ә хәзер татарлар это вообще трэш дигән әйбергә менә шундый фикердә яшим мин. Бу Бик озак вакыт буе. ничәнче елларга туры килә инде? Якын журналында эшли башлаганчыга кадәр. Аха, 23-24 еллар Әйе. тире. Аха. Әйе, һәм мин ул вакытта урамда татарча сөйләшми идем. Теге фильтровать итү түгел, мин просто вот настройканы үзгәрттем, всё, мин русча гына сөйләшәм. Һәм авылга кайткачтан, әлбәттә, миңа әйтәләр, менә марҗа булып беттен, маңкырт, тиздән инде син гаиләңне Әйе. онытасың, тамырларыңны онытасың, бөтен нәрсәне онытасың. Әйе. Һәм параллельно, менә шуның белән бергә, хәзерге минем гаилә һәм хәзерге безнең мөнәсәбәтләр булса, ул сүзләр минем башка кире иде. Ләкин ул вакытта безнең гаилә белән мөнәсәбәтләр бик катлаулы иде. Минем өйдә бик күп кешеләрдә шундый әйбер икәнен беләм мин. Мин төпчек кыз, ләкин аңа карамастан минем апайларның берсе иртә кияүгә чыгып уже Казанда яши иде ул вакытта. Менә иң олы апай безнең белән яши. Ә ул аның тән авыруы бар һәм шуның аркасында ул шундый слабыйрак кеше инде, һәм безнең өйдәге төп эшне һәрвакыт мин алып бара идем. Һәм алар өчен ул шуңкадәрле норма иде. Менә мин Казанда укыганда, параллельно эшләгәндә, мин атна саен авылга кайтам, минем менә мондый список көтеп тора. Мин ул эшләрне эшләмичә китергә дә тиеш түгел, урамга да чыгарга тиеш түгел, бер нәрсә дә эшләргә тиеш түгел. Һәм ул вакыт шуңкадәрле маразмга барып җитә. Мәсәлән, алар чүпне араламый башладылар бер вакыт. Типа, Камилә кайта да аралый аны, азапланмагыз. Түтәлләрне дип әйтәсеңме син? Юк. Өйдәге чүп яга торган һәм ТБО. Ага, Менә ага. шуңга дәрле дәрәҗәгә җитте ул. Әни шылтыратай да ыршай инде. Мәсәлән, ярар, кайтма, мин эшләрмен. Әнине жалко түгел инде ул. Һәм шул ук вакытта әле ачуым килмәгәе, мин терапиягә барып эләктем. Һәм әлбәттә психолог миңа әйтә, юк, Камилә болай дөрес түгел ди, алай булырга тиеш түгел дип әйтәм. Кызык. Һәм мин чынлап та 1 ел авылга кайтмадым. 6 ай буе өйдәге беркем белән дә сөйләшмәдем. Алар миңа шалтыраталар, мин трубканы алмыйдым. Беркемгә дә киңәш итмим. Ләкин минем гаилә чирагында бу әйбер өлешчә үзенең нәтиҗәләрен бирде. Һәм алар хотя бы теге 100% миңа салынмыйча, списоклар әзерләмичә, тынычлабрак кабул итә башладылар мине өйдә, кунак кебегрәк итеп. Минем атна буе эшләп, өйгә ял итәргә кайтканны аңлый башладылар, әз генә. Ләкин анда да рәтләнеп бетмәде. Һәм инде менә күп еллар үткәннән соң, инде минем әни вафат булганнан соң, без апайлар белән утырып сөйләштек. Мин аларга ихластан үземнең ниндидер борчылуларымны, ниндидер минем өчен бик авыр һәм бик шундый Тирән. җинси булган әйберләрне сөйләдем. Һәм шуннан соң безнең мөнәсәбәтләр менә прям геометрический прогрессиядә үзгәрде. Прям
менә хәзер бүгенгесе көндә мин апайларны обожаю, алар меня обожает. Мин өйгә кайткачтын миңа карата чынлап та менә кунакка кайткан кешегә шикелле мөнәсәбәт. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак минем киресенчә анда кайткач нәрсәләрдер эшлисе килә. Мин кайтасыны белсәм, апайлар миңа җомга көнне шалтыратып, сеңлем, син кайтышка нәрсә пешерәбез, нәрсә ашыйсың килә, әйдә заказлар кабул итәбез дип. Әгәр дә мин киткән вакытта алар минем теге чәчәкләр яратканны беләләр, нәрсәләрен беләләр. Алар миңа чәчәкләр әзерләп куялар, менә бусын син үзең алып кит, сиңа рәхәткә күңеллерәк булсын дип. Һәм хәзер безнең мөнәсәбәтләр искиткеч яхшы. Һәм шуңа күрә аларның сүзе миңа керә. Ул вакытта керми иде. Һәм мин менә әле алар белән дә ассоциировать итеп татар телен. Әле миндә дөресен генә әйткәндә, ниндидер шундый высокомерие булгандыр инде бик каты ул вакытта. Чөнки мин уйлыйм, менә аларга нәрсә сөйләп була. Алар барыбер бер нәрсә дә аңламый. Алар менә миндә ул ниндидер чын кайгыртулар, ниндидер чын проблемалар. Алар шул түтәлләре турында уйлыйлар, нәрсә турында уйлыйлар. Вот вообще буларның тормышлары теләсәң менә минеке ул тормыш, миндә ул проблемалар. Менә мин шулай дип кабул итә идем. Ләкин менә терапия ярдәме белән һәм башка әйберләр нәтиҗәсендә тормышында булган, мин аңладым. Әгәр дә син аларга тиң кешеләргә кебек карап, алар белән чынлап та ачыктан-ачык сөйләшәсең икән, синең гаиләң белән мөнәсәбәтләрең үзгәрә һәм сез бер-берегезне яхшырак аңлап, бик җылы, бик матур, бик тату гаилә була аласыз. Хәтта ул синнән бик күпкә олорак кешеләр булса да, мин бер апай миннән 10 яшькә олы, икенчесе 15 яшькә олы, һәм алар хәзер кайвакыт миңа шалтыратып ниндидер киңәшләр сыйлар. Хәтта аларның ирләре дә миңа шалтыратып ниндидер киңәшләр сыйлый. Мин такой, вау! Авторитет әйе. Мин ничәдер ел элек алай була ала дип күз алдына да китерә алмый идем. Һәм ул вакыттагыча булса, булай була алмас иде дә. Вот. Һәм мин ялкын журналына барып кирдем. Журналда бар иде Гүзәл. Әйе. Гүзәл белән чыгарылыш бар. Әйе, Карагыз. Гүзәл Закирова, сәлам. Мин монда куермын бер куя. Мин шундый кеше, мин берәр кешедә ниндидер мөмкинлек күрәм икән, мин ул кешегә барып ябышам. Һәм мин күрәм Гүзәл татарча гына сөйләшә. Каһвәханәгә бара да татарча заказ бирәм. Әйтәм, чё сумасшедшая, что ли? Мин уйлыйм идем, ничек син нормальныймы, юкмы? Ну, понятное же дело, что Казанда любой җирдә баргачтын син русча сөйләшергә тиеш. Какова вероятность, что ул татарча белә? Менә мин шулай дип карыйм, бераз даже уялып та Гүзәлгә. Һәм мин моңа карап йөри аңладым, что бу миндә соклану уята башлады. Мәйтәм, ого, прикольно. Һәм мин Гүзәлдән шул вакытта сорый башладым. Әйдә миңа нинди музыка тыңларга татарча? Нинди сәнгать эшлеклеләре бар? Кемнәргә игътибар итәргә? Нинди брендлар бар татарча? Нинди спектакльләрен карарга кирәк татарча? Менә миңа шундый сораулар бирә. Ул бик теләп җавап бирә иде. Һәм Гүзәл мине татар теленә гашыйк итте. Әйе, ул мине кире, менә минем миллилегемне уятты дип әйтим, инде кире кайтарды. Һәм бүгенге көндә мин үземнең татар булуым белән горурланам. Мин моның турында еш әйтәм, мин теге еш татар кызы, менә татарча, менә тегеләй булай, шундый әйберләр эшли башладым. Әлбәттә, минем яктан ул бик зур ниндидер зур чаралар, зур эшләр түгел, ләкин әкрен-әкрен генә дә аны эшләү минем өчен уже бу ниндидер яңа хәл, һәм минемчә ул бик рәхәт, һәм бик күңелле, һәм ул үзеңне ничектер тулы кеше итеп хис итәргә ярдәм итә. Миңа калса, менә Гүзәл кебек, синең кебек, минем кебек, шундай әйтик, заманча контент булдырган, аны үзе потреблять иткән һәм үз мисалын башкаларга да күрсәткән, шундай кичкенә генә проявлениелар, алар күпкә зуррак һәм эффективрак була, әйтик, помпезный чараларга караганда дип әйтик инде. Һәм Гүзәлгә мин дә бик сокланып карыйм. Чыннан да заманчалык, рәхәтләнеп, заманча татарлык вообще рәхәтләнеп яшәп килә. Һәм бераз гына артка отмотать хочется дигәндәй, менә теге апаларга ничектер өстәнрәк карыйм дип әйттең бит син, әйме? Һәм шул моментта мин үзем дә триггернулась, ни өчен? Чөнки мин тоже авыл кызы, әйме?
Һәм әни белән көндә бит инде сөйләшәбез, без әйме аралашабыз. Ул инде үзенең иртәдән алып анда кичкә кадәр булган үзенең рутинасын сөйли. Мин Миңа эштән апай арып 27 кайткан. минутлык голосовой сообщение җибәрә. Мин бүген иртә белән тордым. Прям каждый деталь, чиләкне ничек кертеп куйган, түтәлләрдә нишләгән, бакчада нишләгән, бөтен рәхәтләнеп, тәмләп сөйли. Син инде теге мин шәһәрдә булган вакытта эштән соң болай да арып кайтасың, ләкин барыбер аны тыңлыйсың, аннарсың теге тыныч кына тыңлап торасың бит инде ул сорый, син нишләдең, синең хәлең ничек дип сорый да инде. Мен әйтәм, ничектер как бы бакча темасына минем подкаст төшерү, фәлән, фәсмәтән, мондый модный темалар уже не катит. И мин шундый позицияга керәм. Барысы да тәртиптә, барысы да әйбәт. Менә күрештек, очраштык, сөйләштек, все хорошо. Аңа шул җитә бит инде. Мин аны ничектер иренәм дип кенә уйлыйдым, белмим. Әнинең ул темалардан ерак булуы белән бәйле сөйләмимдер инде. Ничектер тел ятмыймысың инде. Кстати, менә моның белән бәйле, шушы ук юнәлеш белән бәйле бер әйбер турында мин сиңа сөйләшкәндә әйтергә тотканмын, ләкин ул бүген минем исемә төште һәм минем моны һичшиксез әйтеп үтәсем килә. Мин элек мине апайлар авылга нәрсәдер эшләргә дип чакырган вакытта, һәр вакыт аны буларга тагын нәрсәдер эшләргә булышырга кирәк инде дип кабул итә идем. Һәм күптән түгел генә, менә минем энемләрем үсеп җитте хәзер. Берсенә 20, икесенә 14, анда авылда бер генә эш эшләргә дә минем физик хезмәтем кирәк түгел. Ләкин апайлар мине чакыруны дәвам итәләр. Һәм мин күптән түгел шушының турында рефлексировать иттем дә, һәм менә нәрсә аңладым. Ул минем өчен һәм синең өчен Казанда каядыр барып утырып, кафеда сөйләшеп утыру норма. Ул минем өчен һәм синең өчен мин сине яратам, мин сине сагындым дип әйтү норма. Аларның мин сине яратам дип әйтү формасы ул әйдә кайталы бергә эшлик. Чөнки шул вакытта гына без бер-беребез белән чынлап та аралашабыз, ниндидер әйберләр турында сөйлибез һәм ул шундый ныклы һәм бик җылы контакт барлыкка китерә. Һәм шуңа күрә, әгәр дә сезгә әтиәниләрегез бәрәңге утыртырга кайт дип әйтәләр, мин менә принципиаль рәвештә Казанга киткәннән бирле бер тапкыр да авылдан бәрәңге кишер бер нәрсә алып киткән булмады һәм мин әйтәм, юк, кайтмыйм, чөнки мин аны ашамыйм. Хәзер мин аңлыйм, что аларның әйткәненең асылында мине эшләтү түгел, минем белән вакыт уздыру. Һәм инде мин киресенчә, кире яктан кереп, буларга әйтәм, әйдәгез, менә бу атнада син ирем белән кил Казанга, кафега барабыз. Мин алып барам сезне. Алар, давай. Килә башладылар. Менә шулай. Һәм бу инде бездә тоже шундый яңа ритуал, яңа традиция. Һәм киресенчә менә мин аларга өстән карамый башлагачтан, аларга әйтәләр, Камилә, без син сәер икәнне беләйек. Мин чынлап та бик күп сәер әйберләр эшләдем, алар күзлекнән чыгып караганда теге, әле зәңгәр чәч белән кайтам. Әле әйтәм, мин удаленно эшлим, эш юк, утырып эшлидем. Чо. Һәм алар әйтәләр, без син сәер икәнне беләйек, без син не такой икәнне аңлыйдык. Ләкин менә хәзер без аңладык. Син безгә бүтәнчә ничек яшәп булганны күрсәтер өчен бирелгәнсең икән, һәм без сиңа моның өчен рәхмәтле диләр. Һәм бу апайлардан ишетергә мөмкин булган иң кадерле сүзләрнең берсе. Искиткеч килешәм. Мин дә бик шатланып кайтам хәзер әни белән тавык йолкырга. Кстати, киләсе атнада кайтып китәм ниһаять. Җәй уртасында отпуск бер атналык отпуск алып, отпуск дип инде удаленка була инде ул, син әйтмешли. Шуңа күрә әниләрегез бәрәңге утыртырга яки нәрсә пешерим син кайтуга дип шалтыратканда, аны мин сине сагындым, кайт дип кабул итәргә кирәк. Шуңа күрә Монда утыручыларга барыгызга да сәлам. Ниһаять, сез ормадыгызмы? Тагын бер кат сорыйм. Ормадыгызмы? Яхшы, без бик шатбыз. Түзәйендә алар арасында ардык дип. Түзегез килгәч. Кайтып китү батыр булмый, кем әйтмешли. Ярар. Так, авыл темасына тагын өстисә әйберләрең бармы синең? Юк. Син матур иттереп шундый терапия белән дә бәйләп сөйләдең. Әйдә, алайса ул темага да күчеп алыйк. Башында да син әйтеп киттең, клиник депрессия дип әйттең, әйме? Һәм син блогыңда да контент ике төргә бүленә. Берсе ул пешекчеләр өчен пешерү буенча, икенчесе ул нәкъ менә синең
рефлексия һәм бик ачык иттереп текстлар язу, аңлату, тәфсилләп сөйләү һәм мин синең соңгы бер постыңны укып китсәм ярыймы? Кыскача гына бер фразаны. Хәзер мин аны табам баштан. Хәзер. 5 секунд Эләктем. бирегез. Юк. Вот. Большая Руся укыйм инде. Руся берилгән иде. Большая сила – это при большое одиночество. Ты сидишь на кухне в 3 утра и понимаешь, что можешь всех успокоить, вдохновить, подбодрить, а тебя в 99% случаев некому. Әйдәм менә шушы цитатаны аңлатып китүдән башлыйк әле. Аннары соң күчәбез тирәнрәк темага. Бу авыр тема дөресен генә әйткәндә. Беренчедән, әгәр дә мин үземнең блогыма нәрсәдә булса кертәм икән, ул не призыв к действию, ул минем ниндидер бушану формасы. Ягъни мин шулай- дневник кебек. Әйе, ул минем дневник, мин шулай тынычланам, мин аны шулай әйтеп салдым, ул минем эштән чыкты, һәм мин аннан тынычланам да, дальше барып эшлим. Аңлыйм. Миңа, чөнки мин андый постлар кергәннән соң, миңа апайлар, Камилә нәрсә булды? Мен әйтәм, апай, бер нәрсә булмады, беләсез Әйе. ишенде. Икенчедән, бу сүзләрнең мәгънәсе турында. Бүгенге көндә мин бик күп эшләр белән бер юлы шөгыльләнәм. Әйе. Һәм һәрбер эштә аның үзенең ниндидер төп мәгънәләре, минем төп ниндидер вазифаларым бар. Һәм алар һәр вакыт бер-берсе белән бәйле, һәм алар күп вакытта бер үк көндә берничә начар әйбер була. Менә шулай була, бик еш. Һәм мәсәлән, бер проектта мич ватылды. Шул ук көнне, шул ук проектта безнең теге кешеләргә сатудан кала без ниндидер заведениеларга да ниндидер әйберләр ясап сатабыз. Монда төшереп калдырганнар бер заказны, миңа шалтыратып сорап алдылар нәрсә Әйе, дигән әйе. хәл бу дип. Аха. Шуның белән бер үк вакытта тагын бер проектта мин беләм, анда бүгенгесе дә әйбәт, барысы да яхшы, цех эшли, ләкин анда финанс күрсәткечләр әлегә бик үк яхшы түгел, һәм без аны яхшыртуга таба барабыз, ләкин мин аның өчен шулай ук борчылам. Шул ук вакытта сиңа бер кеше, менә минем бер сотрудник миңа яза, мәсәлән, ярар, аңладым. Мин син шулай дип язасын белгән идем инде. Һәм мин, ул, мәсәлән, сушеф. Миннән соң икенче кеше бу җирдә. Димәк, әгәр дә мин бу кеше белән безнең араларны рәтләп нормаль руслага кертеп җибәрмәсәм, бу үсәчәк, һәм мин аны уже эзләп таба алмаячакмын. Параллельно миңа хәзер китап язу буенча предложение бирделәр, һәм без юрист белән Эксклюзив өстенә эксклюзив. Камилә китап яза икән, дуслар, беләсез Әле килсә. язмыйм, алайса киләсе айда. Киләсе ай бүген бит инде ул почти. Бу подкаст чыкканчы. Һәм анда юрист белән без формировать иттек инде безнең претензияларны, безгә туры килмәгән пунктларны. Һәм миңа аның буенча бик ямьсез җавап бирделәр. Мине юләргә чыгарып калдырып, шундый: "Ой, ул формальность кына, игътибар итмәгез сез аңа", әйтәм. Договорда язылган формальность ишел, мин сезгә ничек доказать итәм аннан. Аларга яңадан претензия итәсе булды. Параллельно шул ук социаль шелтәрләр белән бәйле проекттан миңа язалар кызлар. Менә бер кызда развод, хәзер аңа характеристика язып бирә кирәк. Мин язам характеристика. Җибәрәм ул шул арада там ниндидер пирог пешереп, моңа күчтәнечкә пирог җибәрәм. Әйтәм: "Марина, борчылма, барда яхшы булачак. Менә әйдә, мин сине шулай ничектер поддержу дим инде". Аның арасында шул ук проекттан язалар. Менә безгә монда шунхаяк түләргә кирәк, монда шунхаяк түләргә кирәк. Һәм исеңә төшерәм, 15 числога кадәр син миңа менә шунхаяк акча күчерергә тиеш. Аның арасында Ирбис белән бәйле мәсәлән проект, анда көнен мәсәлән без бу атна эчендә 15,000 Круассан. круассан җитештердек. Һәм ул котышкыч зур Әйе. объем, анда уже 50 кеше эшли, тагын 100 кеше эшләячәк. Алар бөтенсе бергә 150 кеше булачаклар. Һәм мин аңлыйм, никадәр зур җаваплылык икәнен бу бөтен эшнең. Шуның арасында апай яза: "Менә сеңлем, менә син шулай дип язган идең, миңа ошап бетмәде әле син алай дип әйткән, әйдә сөйләшик әле моның турында", ди. Аның арасында минем иң яхшы, иң якын дустымның тиздән туган көне, иртәгә, кстати, туган көне. Һәм ул
ул тоже иҗади кеше. Ниндидер тупой бүләкләр сорый миннән, короче, туган көненә аңа фотосессия маймыл белән организовать итәргә кирәк. Или сварщик курсларын табырга кирәк. Менә моның бөтенесе арасында минем әле айга кимендә 4 съемка, һәм ул 4 съемка ул менә моның шикелле съемка түгел, ә без 3-4 көн рәттән курс төшерәбез, тагын нәрсәгә төшерәбез, тагын нәрсәгә төшерәбез. Әзерләнергә кирәк ягъни. Әйе. Аның арасында миңа язалар, менә бу проектка килеп син нәрсәдер эшләгән идең, безне менә бу дөрес бармады. Әйдә, ярдәм ит әле безгә, рәтләп җибәр әле. Аның арасында минем курс бара, курстан миңа язалар, менә Камила, я вот это сделала второй раз, у меня не получается. Һәм бу бер көн. Бу бөтен әйбер бер көн кысаларында. Моның арасында мин әле өйгә кайттым, мәсәлән, савыт-саба юылмаган. Я Гөлназ бар инде, мин дус кыз белән яшим, ул Ходай рәхмәтләре белән Түзә. хатын функцияларын үзенә алып бара күрсенчә. Аха. Ну, дөресен әйткәндә, безнең шундый килешү, шулай ук мин күбрәк Супер. түлим, ә ул и Супер. буенча ниндидер эшләрен башкара. Аха. Һәм менә мин утырам, миңа апай шалтырата. Апай әйтә, сеңлем, Камилюш хәлләрен ничек ди? Мин әйтәм, ну, нормально. Нәрсә булды? Нәрсә, ничек тавышын шундый? Һәм мин моңа нәрсәдән башлап сөйләргә икәнен аңламыйм. Нәрсә аңлатырга икәнен аңламыйм. Һәм шул ук вакытта мин аңлыйм, что һәрбер менә бу аерым проблема, аларны шишу ул 3 минутлык эш. Һәм мин аны эшләп чыгачакмын. Ләкин менә бу мизгелдә алар бөтенесе минем өстемә килеп авыштылар. Һәм мин уже тоже бераз авыштым. Һәм мин уже түзмим. Һәм мин уже чыдый алмыйм. Һәм мин утырам, уф, мәйтәм, ничек мин миңа килеп кемдә булса тоже менә мин аларның эмоциональ регуляциясе белән шөгыльләнәм бит. Мин бит барып аларга әйтәм, борчылмагыз. Һәм без менә эшлибез, сезнең показательләр үсәчәк. Борчылмагыз. Һәм менә әйтәбез, булачак. Так, син шәп мин белән бәсешәсен. Әйдә сөйләшик әле без син белән. Менә мин килмәдем, чөнки менә булай. Менә мин моны булай эшләдем, чөнки менә булай. Аңладыңмы? Ярар, яхшы, әйдә киттек, эшлибез. Әйтәм, ну, блин, ничек миңа килеп беркем дә шулай дип әйтә алмый. Менә шуның турында. Һәм минем гаиләм, минем дусларым, минем коллегаларым, минем белән бергә эшләүче кешеләр. Алар бөтенесе дә искиткеч яхшы һәм күп очракта бик эмпатичный кешеләр. Ләкин беренчедән мин үземдә не чувствую такого права, чтобы аларны бу бөтен әйбер белән грузить. Һәм икенчедән миңа үземә ничектер сәер. Мин бит беләм, что мин аларның бөтенсендә шишеп чыгачакмын бу проблемаларны. Нәрсә сөйлим инде мин аны? Ну, менә вакыт булып алашлый. Бөтенегез дә туйдырдыгыз. Һәм андый момент җиткәчтем, минем организм офлайн режимга күчә. Һәм менә мин соңгы бер атнада мин эшкә барам, кайтам, 7-дә ятып йоклыйм. Эшкә барам, кайтам, 7-дә ятып йоклыйм, потому что мин бу реальностька чыдый алмыйм. Ну, шундый период ул үтәчәк, һәм мин яңадан все китерә, бөтенсен эшлибез. Сиңа да аңлатам, син дә тынычландырам, все нормально булачак. Просто менә шундый әйбер, һәм аны беркемгә дә аңлата да алмыйсың, син үзенең хис кичерешләренә дә аңлатып чыга алмыйсың. Мин аны аңлыйм һәм просто принимаю. Һәм үзеңне бу бит инде тәмамланачак дип тынычландырасың, дәйме? Тәмамлана дип ышанмыйм мин, чөнки әгәрдә Берсе мин белән моның икенчесе кадәрле чыга. әйе, ул алмашачак. Һәм минем эмоциональ халәтем алмашачак. Һәм ул алмашканнан соң миңа аны җайлырак булачак кабул итәргә. Ләкин бүгенге моментта миңа моны кабул итеп, просто йокларга кирәк. Ничек ял итәсең син йоклаудан тыштагы? Ничек Мин вообще бик перезагрузка? аз йоклыйм, кызганычка каршы. Мин йокларга яратмыйм. Миндә шундый шутка бар инде, мин әйтәм, мин бу планетадан түгел, безнең планетада кешеләрнең тәннәре юк, һәм алар йокламыйлар, һәм шуңа күрә мин йокларга яратмыйм һәм мин аны кирәкмәгән эш дип саныйм. Шәп. Супер. Выгорание юк димәк, әйме? Юк, без әле барып җитмәдек аңа. Һәм туктап фикеремдән кысылдай. Һәм мин нишлим? Йокларга яратмыйсың син Йокларга башка яратмыйм. планетадан. Һәм мин атна ахырында авылга кайтам. Авылда кайткач вообще бөтен фикерләр сүнә. Анда мунча, анда энемләр, анда икенче Самовар проблемалар. бар анда. Анда самовар, Шәй. анда вообще шәп. Анда искиткеч без әле Әзер пироглар. пирогларны без кайткан сайын әле энемләр белән нәрсә пешерәбез. Аха. Мин анда чынлап та ял итәм. Моннан тыш минем менә мин кимендә атнага бер тапкыр Верхний Усланга паром белән хайкингка йөрим. Анда мондый
кичкенә түгел, уртача гына таулар. Һәм мин тегендә монда төшеп, менеп, тегендә барып, монда барып, анда шәфәк каршылап, мине ул бик каты тынычландыра һәм бушанырга ярдәм итә. Менә көздән бокска йөришем. Супер. Искиткеч. Аха, әйдәк клиник депрессия турында алайса. Син үзең сүзне шуннан башладың. Ничегрәк кирип китик икән аңа? Ну, җайлы кирип китәбез хәбез аңа. Әйдә, давай. Миңа 12 яшь вакытта минем әтием вафат булды. Һәм 21 яшьтә әнием вафат булды. Һәм әти үлгәчтен мин ничектер әле моны рефлексиягә бирелдем мин ничектер. Әни үлгәчтен безнең мөнәсәбәтләр катлаулы, мин бик артык елап утырмадым. Һәм дөресен генә әйткәндә, мин ярты ел буе бер тапкыр да еламадым. Һәм киресенчә әле мин моның булай булганына шат дип әйтә идем. Һәм 2 ел вакыт үткәннән соң, көннәрдән бер көнне, менә ул мине тотып алды да, менә бу халәт. И мин аңлый башладым, что көн сайын мин йокыдан торам, миңа бер нәрсә дә кызык түгел. Мин ичимдә котышкыч зур бушлык хис итәм, мине бер нәрсә дә шатландырмый, миңа бер нәрсә дә рәхәт түгел, ә минем бу вакытта уже психолог бар. Спойлер, ул психологлар, ул вакытта йөргән психологлар бик үк яхшы һәм квалифицированный психологлар булмаган, һәм мин аны ул вакытта аңламаганмын. Һәм мин көннәрдән бер көнне үземне бу дөньяда яшисе килми һәм бу дөньядан бер нинди дә тәм күрми торган кеше итеп эзләп таптым, хис иттем. Һәм шуннан соң, әлбәттә, мин психиатрга бардым, миңа антидепрессантлар бирделәр. Алар миңа туры килмәде, аның белән бәйле котышкыч вакыйгалар булды. Һәм 3 ай буе мин менә бөтенләй квартирадан чыкмыйча, шунда гына ятып, бер нәрсә дә ашамыйча, минем иң якын дустым Лёша, без уже 8 ел буе дуслар. Ул көн сайын килеп, мине аштай, прям кашыктан ашатай, чөнки мин ашамый идем, мин өйдән чыкмый идем. Һәм менә шул 3 ай вакытында минем терапия дәвам итте. Һәм бу инде ниндидер теге выгорание белән, ниндидер алкоголь яки наркотиклар белән бәйле әйбер түгел иде. Ул менә именно минем югалтуларымны кичермәү белән бәйле әйбер иде. Һәм ул аның менә төп фикере, мин хәзер бу дөньяда бөтенләй ялгыз һәм бу дөньяда мине булай гына яратучы бер кеше дә юк дигән фикер иде. Төп фикере менә бу депрессияның. Һәм шул 3 ай эчендә терапия ярдәмендә мин әкренләп аннан чыга башладым. Аннан соң шул кул белән эшләргә, кондитер булып эшләргә баргаштын инде. Бу әйбердән тулысынча чыктым. Ләкин минем бүгенге көндә дә трекер бар. Менә нинди признакларга карап, мин үземнең кире шул халәткә кайтуымны аңлау. Мин бүгенге көндә дә терапиядә, элек ул минем регуляр терапия иде, мин атна сайын йөри идем. Аңа әле күпмедер вакыт буе мин атнага 2 тапкыр йөрдем. Хәзер инде мин ниндидер авыр моментлар булганда кирәк икән тойганда гына барам. Ләкин менә эмоциональ халәтемне мин һәрвакыт күзәтеп, начарга таба бармы микән дип игътибар итеп яшим. Синеңчә, менә якын кешеләрне югалтуны гомумән рефлексировать итеп бетереп буламы? Вакыт чынлап та бик каты ярдәм итә. Ләкин әгәр дә син кешене югалтканнан соң, менә мин шундый тип кеше, менә минем тормышымда ниндидер начар әйбер булса, мин башта бер нәрсә дә булмады дигән кыяфәт чыгарам. Мин эшли башлыйм. Мин мәсәлән, мин яраткан кешем белән без араны өзәбез икән, всё, мин икенче көндән свидание, айга 100 свиданиегә йөрим. Һәм мин икенчен табам, всё, пока. Һәм мин үземә менә моны яшәргә вакыт бирмим. Бирми идем элек. Хәзер инде мин беләм, алай итәргә ярамый. Һәм нинди генә авыр моментлар булса да, мин хәзер, Камилә, менә без килеп җиттек теге син яратмый торган ноктага, һәм бу ноктада сиңа акча да ярдәм итмәячәк, дуслар да ярдәм итмәячәк, син үзең дә үзеңә ярдәм итмәячәксең. Менә синең хәзер тормышында шундый этап, һәм сиңа 1 ай, 2 ай, бәлкем даже 3 ай, бәлкем ярты ел буе моңсу, күңелсез, ниндидер бик приятный түгел кеше булырга туры киләчәк. Һәм просто смирись, һәм яшә шундый халәттә. Һәм мин үз-үземә шундый бер рөхсәт итә башлагачтын, миңа җиңелрәк була башлады. Һәм син әйттең, бик үк уңышлы һәм
уңышсыз тәҗрибәләр булды дип психологлар һәм психотерапевт белән әйме. Берәр шундый кринж ситуацияң белән бүлешәсең килмиме? Ну, беренчедән, мин беренче йөргән психологлар, алар бөтенесе дә шундый: "О, син молодец, әйе, алар бөтенесе начар." Менә алар минем яшүсмер максималистлыгымны үстерәләр генә. Алар аны исбатлыйлар һәм әйтәләр: "Син бөтенесен дә дөрес эшлисең, алар начар." Реально шундый иде беренчеләре. Аннан мин где-то ярты елдан алмаштырдым психологны, икенче психологка йөри башладым. 3 ай йөргәннән соң ул психолог мине свиданиегә чакырды. Һәм ул теге менә әйдә свиданиегә барабызмы дигән әйбер дә түгел, теге прям кулларны ботларга куеп әйдә дип. Әйтә, ого! Кызыл флагая. Котышкыч кызыл флаг. Мин ул көнне үк безнең терапияны туктаттым, икенче психологка бардым. Һәм аннан соң булган психологлар шулай ук алар менә мин ул вакытта уйламый идем дә, хәтта психологларны теге аларның үзләренең супервизиялары бармы икәнен, аларның образованиелары бармы икәнен тикшерергә кирәк икәнен дә уйламый идем мин беркайчан да. Хәзер инде мин ешрак психологларны теге рекомендациялар буенча карыйм һәм мин беләм, әгәр дә син психологка берничә тапкыр барганнан соң син янәдән аңа әйләнеп кайтасың килми икән, менә аннан чыкканда син ниндидер сәер хисләр белән чыгасың икән, ул начар түгел. Ул киресенчә, ул сине уйларга, рефлексировать итәргә һәм ниндидер кагыласы килмәгән темаларга кагылырга мәҗбүр итә һәм бу бик мөһим. Менә мин хәзер шуны аңлыйм һәм һәрвакыт шуңа таянырга киңәштем. Һәм әле психологларны һәм гомумән терапияны ниндидер супер таблетка иттереп кабул итәсе түгел, аның 100%. узун дистанцияга эшли торган Әйе, әйбер әйе. итеп кабул итәсе. Һәм начар ягы турында әйткәнмен икән, яхшы ягы турында да әйтеп китәргә кирәктер дип саныйм. Әйдә. Беренчедән, мин әйткәнчә инде минем гаилә белән бүгенге көндә булган безнең бик матур, бик рәхәт безнең мөнәсәбәтләр 100% психологиягә бәйле һәм мин бик рәхмәтле моның өчен. Һәм икенчедән, минем бүгенге көндә бөтен булган дусларым белән бик экологичный, рәхәт мөнәсәбәтләр. Менә без бер-беребезгә кунакка килгәндә дә әйтә алабыз: "Мин ардым. Әйдә 15 минуттан таралышабыз." Һәм ул беркем өчен дә кринж түгел, теге син мине куып чыгардың дип әйтми беркем дә, һәм без аны җиңел кабул итәбез. Һәм моннан тыш менә минем блог белән бәйле әйбер бар инде. Мин аңлыйм, әгәр дә мин терапия үтмәгән килеш блог башлап җибәреп, ул хәзерге кебек минем бер ай эчендә теге 30,000 подписчикка үсеп, миңа бик күп алардан йогынты, бик күп позитив кайтаваз, бик күп игътибар булып, мин терапиясыз кеше булсам, мин чынлап та авышкан булыр идем, мин чынлап та нормаль хәлдә кала алмаган булыр идем, ә ул вакытта мин бик яхшы аңлый идем. Менә Кабилә, сиңа хәзер бик рәхәт, синең хәзер халәтең как будто син көн сайын яраткан кеше белән вакыт үткәрәсең кебек. Һәм ул беренче көннәр кебек. Сиңа хәзер бик рәхәт һәм ул син көн сайын теге тәмле ниндидер ризыклар ашыйсың шикелле. Һәм бу синең дофаминының максималь урыны. Син аңларга тиеш, синең баш миең моңа ияләшәчәк һәм ул кирегә төшеп китәчәк. Һәм ул реально кирегә төшеп китте. Һәм мин ул вакытта уже аңлый идем ничә икәнен. Мин теге нәрсә булды соң миңа, ник алайсың дип куркып калмадым. Мин аңлый идем. Аха, без яңадан теге мин яратмаган ноктада моны хәзер үтәргә кирәк. Аннан без ниндидер стильгә чыгачакбыз һәм барысы да яңадан нормаль булачак. Һәм шул ук вакытта инде ниндидер теге хейт белән, игътибар белән, карауларның, лайкларның кимүе, артуы белән бәйле ниндидер әйберләр мине бөтенләй селкетми. Ну, окей, уйлыйсыз икән уйлагыз. Ну, ярар, карамасагыз, карамагыз. Икенчесен төшерәмәнсен карарсыз әле. Мин шулай бик җиңел кабул итәм. Һәм бу 100% психологиягә бәйле әйбер. Син бик позитив кеше чыннан да бик югышлы әйбер ичә гомумән. Шушы урында минем залга мөрәҗәгать итәсем килә. Әйдәгез, Камиләгә сорауларыгыз булса, хәзер биреп китик. Сорауларыгыз бармы? Кул күтәрә аласыз. Хыялларың нинди? Париждан кала хыялларың тагын нинди синең? Минем инде бик күп тапкыр моның турында сөйләгән бар. Тагын бер тапкыр әйтеп китәм. Менә мин хәлле гаиләдән түгел, бездә акча һәрвакыт бик шикләнгән иде. Һәм мин Казанга килеп тора башлагачтан, башта
шулай булганып бирдем һәм үземнең яраткан эшемне тапканнан соң безнең өйдә шундый подход, син әгәр дә нәрсәндер яратасың икән, сиңа әсәр кызык икән, син аны төптән өйрәнергә тиеш. Һәм мин үземнең профессиональ белемнәремне үстерү өчен, ниндидер яңа үрләргә менү өчен бик күп укуга акча сарыф итәм бүгенге көндә. Һәм менә шул ук Парижга бару өчен дә бүгенге көндә миңа 4 миллион акча кирәк. Һәм мин аны бүгенге көндә эшлим. Һәм ул Парижга бару теләге, ул ниндидер теге хайп турында, менә вот, мин Парижда булдым дип сөйләр өчен түгел, ә чынлап та анда аның культурасы бар, анда аның дөрес итеп өйрәтә беләләр, анда асыл рәвештә менә бу аш-суларны әзерли беләләр, шуңа күрә шунда барасым килә минем. Һәм инде мин киләчәктә Россиядә дә һәм Россиядә, СНГда яшәгән кешеләр өчен, долларда түгел башка валютада акча эшләгән кешеләр өчен бик күпкә доступныйрак булган, алар мөмкинлекләренә туры килә торган образование системасы булдыру. Менә ул ниндидер курс кына түгел, ул ниндидер бер факультет кына түгел, чынлап та син анда барып, беренчедән син теория ягыннан белем алсын. Икенчедән син анда ниндидер практика үтәргә мөмкинлегең булсын. Кул белән эшләп институтта өйрәнгәннән соң, аннары соң инде ниндидер яхшы рестораннарга, стажировкага, практикага ләгү мөмкинлеге булсын. Һәм менә бу әйбер теләсә нинди кеше өчен дә доступный, реаль әйбер булсын дигән хыялым бар. Һәм бүгенге көндә минем эшләгән бөтен эш шуңа юнәлтелгән. Һәм менә выгорание турында әйткән вакытта син әйтәсең, синдә выгорание булмыймы моның кадәр әйбер белән шөгыльләнеп? Юк, булмый. Чөнки мин нәрсә өчен эшләгәнемне беләм. Әгәр дә мин акча эшләр өчен генә әйткән булсам, мәсәлән, мин теге күпмедер эшләгәч, мин әйтергәм, ну, ярар булды, теге татып карадык монсын, шуннан нишлибез. Популярлык өчен булса, шулай ук. Бүгенге көндә мәсәлән, мин ниндидер теге кафеларга барган вакытта, тегендә монда мине бик еш беләләр, даже Мәскәүгә баргач та мине таныдылар, мин вообще в шоке була. Һәм шуңа күрә бу минем өчен тоже ниндидер төп әйбер түгел, ә менә шундый зур социаль яктан мәгънәле ниндидер теләк булу сәбәпле, хыял булу сәбәпле, ул мине эчтән җылытып һәм һәрвакыт шулай итеп тора. О, Камилә, мондай тәҗрибә юк ич әле синдә. Китер эшлибез. Менә шундый хыял. Бу хыял, әйтәсем килә, шундый зур, хәтта ки моны тагын да күбрәк кешеләргә сөйләп, аның белән зыражать итеп, бу идея белән башкаларны да яндырсаң, менә чынлап та, бәлки берничә елдан инде ул син инде Парижлардан укып кайтасың бит инде, син Парижда калырга җыенмыйсың бит, әйбет. Кайтып чынга ашыр дип ышандырасы килә. Һәм инде минем гадәттә озактан бирә торган сорауларымның берсе, Камилә бүген бәхетлеме? Әлбәттә. Күңелеңдә калган һәм ниндидер әйтәсең килгән теләкләрең, тезисларың, сүзләрең бармы? Юк. Яхшы. Миңа бик рәхәт булды, рәхмәт сиңа. Сиңа бик зур рәхмәт. Шундый искиткеч төрле яклы, максатчан һәм чыннан да әкрен генә ачыла торган кеше синең белән бик узаклап, рәхәтләп, тәмләп тагын бер кат кухняда сөйләшәсе булыр ахырсы, әйдә шулай таралашабыз. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәм шушы тамашачыларга бүген килгәнегез өчен, һәм инде әлбәттә безне башка платформаларда караган бөтен тамашачыма рәхмәт әйтәм, һәм инде язылыгыз, карагыз. Пока-пока. Сау булыгыз.